Сәламәтлектән дә зуррак бәхет юк дигән сүзләрнең хаклыгын саулыгы какшаган кешедән дә ныграк аңлаучы юктыр. Шаллыга гемодиализга 7 райондашыбыз йөри. Машина 6 кешелекенә. Агромастер җитештерү компаниясе генераль директоры Илгиз Исламов гемодиализга йөрү өчен 8 урынлык яңа газель бүләк итте. Кемгәдер синең яхшылыгың файда китерә икән, нигә эшләмәскә? Мин бит соңгысын бирмим. Булдыралгач бирәсең инде, булдыралмасаң әле эшләтеп дәвам итер инде. Урысча әйтмеш, может состояние души, может теге үзем шундыйрактыр инде. Кулыңнан килгәч ярдәм итәсең инде. Быел хастаханәгә маммограф кайтты. Елга бер килүче мобиль комплекс барлык хатын-кызларны да тикшереп бетерә алмый иде. Үзебездә маммограф бу авыруларны вакытында ачыкларга һәм соңармыйча ярдәм күрсәтергә мөмкинлек бирәчәк. Гриппка каршы вакцина ясауга мөселманнар саллы өлеш кертә. Вакцина ясау өчен Шимал белән райондагы Шайка фермер хуҗалыгы тәэмин итә. Сәламәтлекне саклау өчен сәламәт яшәрү алып барырга, спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Соңгы елларда Мөслимдә республика күләм ярышлары еш уза. Сәнәгать предприятиеләре һәм авыл районнары арасында Россия Федерациясе президенты кубогына узучы волейбол ярышларының зона туры Мөслимдә үтте. Анда Мөслим, Аксубай, Актаныш, Алексеевский, Түбән Кама, Яңа Шишмә һәм Сарман районнарыннан командалар катнашты. Бу ярышта күпчелек үтә зурлар студентлар арасында түгел, именно возрастной категория, шундый эшмәкәрләр арасында дип шутлана. Минимум 22 яшь кирәк монда, һәм площадкада бер кыз уйнарга тиеш һәр вакытта да иде. Волейбол буенча Татарстан чемпионатының зона этабы да Мөслимдә узды. Ярышларда республиканың төрле районнарыннан 13 команда көч сынашты. Хочу сказать, что очень неплохие команды последние годы и в призерах, и в победителях. Это Менделеевский район, Муслюмский район, Сармановский район, хорошие команды Арского района, Чуличинского района. В общем, 5-6 команд очень хорошие, ровные, показывают результат. Җирлегебездә спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Әлеге мөмкинлекләрдән олысы да, кечесе дә бик теләп файдалана. Мөслим районы башлыгы кубогына узган волейбол турниры республикада беренче мәртәбә оештырылды. Ярышларның инициаторы район башлыгы Альберт Хуҗин үзе. Анда Татарстан Республикасы волейбол федерациясе вәкилләре, район башлыклары, спорт мәктәпләренең волейбол буенча тренерлары катнашты. Безнең районда бу бик таралган уен. Менә җомга көнне кич белән дә мин инде шапкатып барыйм. Монда яшьләр, оешма җитәкчеләре, оешмада эшләүчеләр, тренерлар, администрациядә эшләүчеләр, без полный 3-4 команда булып уйныйбыз, шөгыльләнәбез. Яңа формат, беренче тапкыр үткәрәбез, без инде үзебез елда шулай торып үткәрәбез дип. Бәйрәмнәрдә йөгереш һәм велоярыш үткәрү матур традициягә әйләнде. Россия көне уңаена узган велоярышта 1000-нән артык райондашыбыз катнашты. Район башлыгы Альберт Хуҗин 14 яшы тулган бер төркем укучыларга Россия гражданинының паспортларын тапшырды. Без Бахауфлар гаиләсе, без Иске Вараштан килдек. Безнең яңа күпер ясадылар да, без шуннан чыктык. Сәпиттә бөтенебездә. Без безнең җиңүебезгә бик шат. Без һәр көнне апаебыз белән эшкә дә сәпиткә чыгып йөрибез. Спорт сөючеләргә яңа мөмкинлекләр тудыру максатыннан быел яшьлек спорт комплексында ремонт үтте. Стадионда утыргычлар алыштырылды, футбол коры өр-яңадан ясалды. Резин катлам белән эшләнгән йөгерү юллары җәрәхәтләнмәс өчен уңайлы. Йөгерү һәм футбол майданнарының яктыртылуы исә көннең караңгы вакытында да спорт белән шөгыльләнергә мөмкинлек бирә. Спорт комплексын төзекләндерүдән соң ачу тантанасы кросс белән билгеләп үтелде. Фәридә Гайтдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.